İsәнмесез дип башлыйк әле очрашулар шулай башлана. Җыр шушы 3 хәрефтән торган сүзгә дөнья үзе сыйган. Җырсыз кешенең яшәү мәгънәсе дә югала кебек. Һәрбер тормыш вакыйгабыз нәкъ аның белән бәйле. Һәр кайсыбызга да мәктәп сүзе аңлаешлы, якын һәм кадерле. Бүгенге лаеклы хит тапшыруын мәктәп җырына багышларга булдык. Июнь айы хит парадының артистлары белән танышуыбызны дәвам иттерәбез. Бу чыгарылыш кызыктыргыч әңгәмәләргә, татар шоу-бизнесында булган яңалыкларга бай. Шулай ук вакыйга күзәтү дә ясарбыз. Киләсе сәгать дәвамында Мәйдан каналының лайклы хит тапшыруы белән бергә булыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Мәктәптә ямьле төркеме кызлары физкультура һәм музыка дәресләрен яратып укыганнар. Бу безне бер дә гаҗәпләндерми. Иҗат кешесе ул һәр вакыт хәрәкәттә булырга тиеш. Шул очракта гына саллы җырлар барлыкка килә. Кызларның әтиме җыры лайклы хит тапшыруын дәвам иттерә. Dünya katlalı Darmış yollarından atlaganda Birek edinin köşülü kula Ediyen kaderler kışım Sinene gerek yok şiir Lerine şalar düşkende de yaşlık derdi balkı yüzünde merhametli duynak bulup sina Öşarga karışan üzümde Barışılmasın barda yaxşı bular Senin aşan aşına oklarına Akıllı sözü bulgan kengeçlerin Yürek türlerinde saklarına
Киләсе хит парадыбыз катнашучысы Альберт Валиуллин. Бүтін сыйныф белән дәрескә бармадык. Соңыннан укытучыбыз бөтенебезгә икеле куеп чыкты. Тарих дәресе иде ул, ягышмасам ди хәтерли ул. Мәктәп еллары шаян, шоксыз үтми, искә төшерерлек мизгилләр күп булырга тиеш. Альберт Валиуллинның араларга ятлар кермәс җыры шулай ук хатирәләргә бай. Sizga посылка? Миңа? Кімнен? Мында язылған картлар йортынан. Сау болыңыз. Рахмат. Син миңа, мин сиңа ят инедем. Үзеләрдә ышкыннар калмаган. Кайчандыр дүрләгән учакның ялкыны сүрелеп югалган. Гомерләр бит синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик күптән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Ялгышып адашкан җаннарны язмышлар игезләп парлаган. Ни гомер төзелгән бәхетнең шәкләрен төзәргә юл куймам. Гомерләр бит синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик күптән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Гомерләр бит синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик күптән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Ятларны һич кертмәм. Фәйрүзә Заһидуллина мәктәптә физика дәресен яратмаган. Моңа гаҗәпләнергә урын юк. Иҗади күңел бит сафлык һәм иреклекне кабул итә.
Фәйрүзә ханым башкаруындагы «Балам» дип яшисең җыры минем сүзләремне дәлилли. Туганнарның кадерен белеп, яшәүебез синең өмет. Әни безгә шуны телисең. Йөрәккәең олы синең, мең рәхмәт шуның өчен. Бала балам диеп яшисең. Гомеригә килми юл дип, матур яшәүгә җитми дип, әни безгә дәшә серләшә. Авыр чакта гел син кирәк, беләнем син зур терәк. Гел янәшә, әни мең яшә. Сабыр түгел алтын диеп, юкка гына әйтмиләр шул. Бер үзеңә уйлап кара. Өч кыз бала, өч ир бала, менә шуңа түзеп кара. Ана кадерен белсен һәр бала. Гомеригә килми юл дип, матур яшәүгә җитми дип, әни безгә дәшә серләшә. Авыр чакта гел син кирәк, беләнем син зур терәк. Гел янәшә, әни мең яшә. Борчыл мәле юкка диеп, юатамын сине һәр чак. Әйтеп куя шул әни кайчак. Ана булгач белерсең ди, өзгәләнә шул бәгърем ди. Бала балам диеп яшисең. Гомеригә килми юл дип, матур яшәүгә җитми дип, әни безгә дәшә серләшә. Авыр чакта гел син кирәк, беләнем син зур терәк. Гел янәшә, әни мең яшә. Гел янәшә, әни зат яшә. Исәнмесез, җырның сөюче хөрмәтле тамашачылар. Көн дәврендә татар шоу-бизнесы турында һәрдаим хәбәрләр килеп тора.
Bu şiksiz яңалыклар ташкынынан иң мөһимнәрен сайлап алдым һәм нәкъ алар турында сөйләшергә тәкъдим итәм. Күптән түгел Уникста танылган җырчы Руслан Кираметдиновның концерты булып узды. Әйтеп үтәргә кирәк, зал шыгрым тулы, хәтта алма төшәргә урында юк иде. Ә бу аның иҗаты тамашачыларга ошый дигән сүз. Июнь башы премьера белән сөендерә. Татарстанның ат казанган артисты Ләйсән Гыймаева «Хыялым син» җырын тәкъдим итте. Сүзләрен Гөлүсә Шәгъбан, ә көен танылган җырчы Илмира Нагыймова иҗат итте. Илмирдан 2 еллап элек алынган җыр ниһаять музыкаль площадкаларда дип язды Ләйсән. Сыйфатлы җырларны еллар дәврендә көтәргә әзербез. Иң мөһиме алар иштәлекле һәм мәгънәле булсын. Җырчылар Винарис Ильягет һәм Лилия Хәмитова ниһаять кияү белән каләш булдылар. Алар гражданлык актларын теркәү бүлегенә барып, туйның төгәл көнен билгеләгәннәр. Башта борчылдык, тик гариза барышы бик тиз узды. 12 август көне туйыбыз узачак дип хәбәр итә Винарис һәм Лилия. Тәбриклибез, бәхетле гаилә кыраясын сезгә. Мөхтәрәм тамашачылар, киләсе атна сезгә бары тик яхшы хәбәрләр һәм шатлыклы мизгелләр генә китерсен. Якты теләкләрегез тормышка ашсын дигән теләктә мин сезнең белән саубулашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Лайклы хитта әңгәмә вакыты җитте. Бездә кунакта эстраданың талантлы пары Рафил Җәләлиев белән Эльмира Гыйльфанова. Кайнар сәламнәр, хуш килдегезме? Сәлам барчагызга да, исәннәрмез мөхтәрәм тамашачылар. Сәлам Ленар, күптән күрешкән юк. Сезнең белән күрешүгә без бик шат инде һәр вакытта да. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә әйтеп китегез, сезнең күптән түгел генә ачуланма җырына төшерелгән клибыгыз дөнья күрде дип әйтегез. Шуның белән тәбриклибез сезне. Рәхмәт. Белгәнебезчә, сез инде менә берничә еллап инде үзегезнең җырларыгызга клиплар төшерелмәгән, име? Ни өчен, ни сәбәпле менә? 2 ел шамасы төшерелмәде. Без 21 елда ахыргы клипны эшләгән идек. Һәм шуннан аның сәбәпләре булды, күңелле мәшәкатьләре булды. Мин секретта идем. Шуңа Мин әле һаман да чыгып бетә алмыйм. Шуңа күрә без үзебезнең күп вакытыбызны гаиләгә багышладык. Иҗатыбызның күп өлеше дә шушы гаиләгә китте, ләкин шулай да без иҗаттан туктамадык. Җыр өстендә эшләнде, клип турында уйланылды һәм аның вакыты хәзер килеп җитте. Без аны сезгә Көтелгән булды инде. Котлыйм сезне. Рәхмәт. Клипта менә карап үткәнек бит инде, сезнең клибыгызда мәктәп еллары, ата-ана мөнәсәбәтләре чагылдырылган инде, име? Мондый идея менә каян барлыкка килде сезгә? Аның менә җырның эштәлеген әгәр дә тыңлый башласаң, иң беренче без җырын тәкъдим иттек. Җырын тыңлаганда сүздә юк ир белән хатын, яшь пар җырлагач инде гаилә мөнәсәбәте күз алдына килә дә баса. Мәхәббәт темасы. Мәхәббәт темасы ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәт. Ләкин безнең инде андый мөнәсәбәтләрне чагылдырган клиплар эстрадада һәм гомумән телекраннарда бик күп. Без инде башка күзлектән карадык һәм шулай да гаиләдән читләшмичә, гаиләнең бит аның башка проблемалы урыннары да җитәрлек. Шуңа күрә социаль формадагы клип булсын дип уйладык. Гаиләдәге әтигәниләр дә моны ныклап карасыннар, аңласыннар. Бу бит булган хәл, ниндидер бер дәрес алсыннар. Шул клипны караганнан соң Актуаль инде. Актуаль тема, балалар да карасын, балалар да күрә бит инде. Балалар да шушыннан ниндидер үзләренә бер кирәкле мизгелне алырга мөмкиннәр, әти-әни белән мөнәсәбәтне ничек тудырырга, алар белән ничек аралашырга, барысын да клипта чагылдырырга тырыштык. Озакламый менә сездән яңа җырлар, яңа клиплар көтәргәме? Җавап бир әле. Бәлки булыр да безнең яңа җырлар менә шушы 2 ел дәврендә шактый җыелды. Репертуарыбызда яңа җырлар күп, без аларны әзерлибез. Клип төшерергә дә теләкләребез юк түгел. Аның өчен күп итеп акча эшлик тә һәм һәрберсенә дә төшереп чыгарбыз дигән өметтә калабыз. Лайыклы хит тапшыруына килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Иҗади уңышлар телибез сезгә. Яңадан яңа җырлар, яңа клиплар. Инде безнең лайыклы хит тапшыруындагы ачуланма җырын үзегез тәкъдир итсәгез, бигрәк әйбәт булыр. Мөхтәрәм тамашачылар, сезнең өчен яңа җырыбыз дип әйтсәк тә була, шулай да клибы өр-яңа, рәхим итеп карагыз, фикерләрегезне барлык социаль челтәрләрдә дә шәхсән безгә язып калдыра аласыз. Без алга таба да сезнең фикерләрне тыңлап, алга таба да матур клиплар эшләргә тырышырбыз. Рәхим итегез.
Aşulanıma Qoy vaqtda ağlamasam Senenge bilen Bir qozanda qoynamasam Qarşı aytib Xatiringni qoldırganda Yok sözü bilen Yüreğini yandırganda Aşulanıma Yo'qotilma bag'rimni Aşulanıma Yo'qoltma seni qadringni Aşulanıma Sabır bulsak uzar barda Aşulanıp Yara salmağa aziz canıga Aşulanıma Arısan da minden bir gün Minim kebek Ağlay olmaz seni bir gün Yarlarından Şitke taşa koyşak ağım Minim de bit Bulgalıdır şundi şağım Aşulanıma Yo'qotilma bag'rimni Aşulanıma Yo'qoltma seni qadringni Aşulanıma Sabır bulsa uzar barda Aşulanıp Yara salmağa aziz canıga Aşulanıma Kişilik biz yalgışlarını Yalgışlarsız Yazık olma yazmışlarını Bu dünyanın Konakları sinde minde Aşu aşağı Üzgelen bizgenige Aşulanıma Aşulanıma Yo'qotilma bag'rimni Aşulanıma Yo'qoltma seni qadringni Aşulanıma Sabır bulsa uzar barda Aşulanıp Yara salmağa aziz canıga Aşulanıp Yara salmağa aziz canıga Шулпан Ахмеджанова мектеп yılların сагынасыңмы деген сұрауға бик нык сагынам дип әйтә алмыйм, чөнки иң кызыклы вакытларым музыка өлкәсендә укыганда булды. Һәм әле дә алар дәвам итә. Аллага шөкер дип җавап бирде. Чыннан да Шулпан, Аллага шөкер. Matturlandım, üyezlendim, yassandım Şatlığımdan uçraşuğa, yanlarına aşkındım Küttüm, zargıp bittim, niye seni kilmedin Sine
Йөрәге тик бер алдана. Hislәрне ошырмыйлар җилләргә, сүзләреңне уйнап түгел, кирәк уйлап сөйләргә. Ничәшсәң шуны җыярсаң дип халык белеп әйтә. Синең кебек алдакчылар ялгыз калалар хәтта. Сабый чагында Цезария гимнастика һәм карате белән шөгыльләнгән. Тик иң кызыгы физкультура дәресен ошатмаган. Канатка менү һәм калган физик күнегүләрне ясарга яратмадым. Борчылма, Цезария, иң мөһиме синең тавышың көчле. Киләсе җырың моны исбатлый. Maqsadına jete almasan, al sen basqan ornanda. Alğa degen xayalların bolsun her şak oyunida. Nindi madur tarmaşabız, bolğanın qadır elbey. Xafalınma yuqqa barğa, jirla bir oynagil. Şatlana bil bu kenine, seyine bil uğraşma. Oylap işle bari şengene, ip yol koyma yalnız kal. Nindi madur tarmaşabız, bolğanın qadır elbey. Xafalınma yuqqa barğa, jirla bir oynagil. Счастливым вашу жизнь, это ваша жизнь.
Мәктәп еллары яшьлегемне саф, канатлы һәм бәхетле итте. Уйлавымча, бу иң кадерле, ләззәтле вакытым, ди Татарстанның ат казанган артисты Илгизәр Исламов. Килешмичә мөмкин түгел, Илгизәр әфәнде. Сезнең башкаруда без бит авыл малайлары җырын тыңлап, тыңгыраулы мәктәп елларын бергә искә алыйк. Урамнарда бала чага чаба, Гөрләвекләр агасырынып, Бала чакка кайтыр идем кабат, Кагаз кимәлләргә утырып. Истәле, истә, һаман истә, Йөгершеп үскән бала чаклар. Без бит авыл малайлары, авылдашыны кытып канатылар. Истәле, истә, һаман истә, Йөгершеп үскән бала чаклар. Без бит авыл малайлары, авылдашыны кытып канатылар. Гөрләвекләр гөрли юлларымда, Бала чаклар минем уемда. Кайталмыйча уйнап йөри идек, Сус чәчрәтеп мәктәп юлында. Бала чагының тәүге мизгелләре, Истәле бүгенгедәй истә. Күңелләрдә гөрләвекләр генә, Гомерләрдә инде бише тистә. Урамнарда малай шалай чаба, Кулларында ак җилкәнле карап, Агып китәм шушы хыялымда. Җилкәнле карапларга карап. Истәле, истә, һаман истә, Йөгершеп үскән бала чаклар. Без бит авыл малайлары, авылдашыны
Бүгінгі шығарылыш кунаклар белән чынлап мактана алам. Киләсе әңгәмә Татарстанның халык артисты Виталий Василий улы Агапов белән булачак. Хуш килдегез, Виталий әфәнде. Арулармысыз? Arılarmısınız Elinar dostum? Sağlarmısınız? Афәрин. Виталий әфәнде, хит парадыбызда исән булсаң әнкәй җыры катнаша. Ни өчен менә бу җырга клип төшерелмәгән әле? Şunu aytırga kerak, bütün jırgada klip düşürüp de bulmayayım. Halk arasında ki toralgan jırlar retinde жаңа kätük tütey, unutmağız yalğız ettilerini, sınğa kaldı bilgen jırlarga klipler düşürgen. Ondan soň aytırga kerak, bütün jırgada klip düşürüvning magnasyny bek az göremmin. Mine men aytyp gitken jırlarga klip düşürüp alarını halkka көрсөтүү üzüne göre bir şart ayme. Kızganç eni isen bulmagaç bu klipni belki düşürmemde. Olay demәгез, Виталий әфәнде, бик матур җыр бит инде, бәлкем шундый менә шушы матур җәйләр, җәй айларында шушы җырга матур клип тагын чыгып куяр әле бәлкем. Ходай кушкан булса düşürürбез әйме. Әнкәй гүлүнә дә düşürмәгән клип бар әйме. Әмин әлбәттә бу җырга да belki клип düşürürбез. Бүгенге чыгарылышыбызда без мәктәп еллары турында сөйләшәбез. Мәктәп елларында узган хатирәләрне байлыйбыз дип тә әйтсәк була инде. Менә сез мәктәп елларында нинди хатирәләр белән бай? Ул мәктәп еллары кешенең иң матур, иң сагынып сөйли торган җыллары. Чөнки чынлап та анда әниләр, әтиләр җаныңда, жараткан укытучылар, уйнап үскән дусларың, һәм инде әлбәттә анда күкләр аяз, агачлар бие, кояшлар жактырталар. Шуңа күрә минем дә мәктәп елларым шәп булды, шаян булды, шул булды. Һәм инде әлбәттә мин аны һәр вакытта сагынып сөйлим. Виталий әфәнде, менә сыр түгел, яңа заман кешеләре һәр вакыт тагын үсештә булырга тиеш бит инде, әйме? Яңа ниндидер стратегик эффективность барлыкка килергә тиеш бит инде кешедә. Менә сездә стратегия ниндирәк куелган? Һәм менә эффект алыр өчен шушы яңа заман чорында нинди стратегия кулланасыз дип әйтегәндә? Әйтергә кирәк, менә хәзерге заман яшьләре әйтик уңышлар яулар өчен әлбәттә аңа үзенә бер әйтик нокта куярга кирәк. Һәм инде шул җырак ноктага әкренләп барырга кирәк. Теге ашыгып түгел, теге барып җиттең дә ул ноктадан нәрсә бар икән аңламыйча карап торырга тиеш түгел. Чөнки кеше таланттан башка тырыш та булырга тиеш. Мин талантлы, мин булган дип кенә түгел, көн сайын эшләп, көн сайын менә шул җырак ноктага барырга кирәк. Һәм инде әлбәттә аска кирәк, Ходай биргән талантка, Ходайга рәхмәт әйтеп, шушы талантны биргәнгә, шул ноктага барып җитеп ул ноктаның бара-бара өндәү билгесенә әйләнеп, яхшы эшләр белән бу язмыш сукмагын уздым дигән сүзләрне әйтерлек булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Шушы матур әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Сезгә инде алдагы тормыш юлыгызда саулык, сәламәтлек теләп, иҗади уңышлар теләп, сезнең белән әңгәмәбезне тәмамлыйбыз һәм инде хит парадта үзегезнең катнашкан җырыгызны үзегез игълан итсәгез иде. Кадерле тамашачылар, җыр сөючеләр, мәйдан каналын караучылар, сез әлбәттә минем исән булсаң әнкәй дигән җырыма тавыш бирерсез дигән уйларда калам. Киттек. Bugün güde
Uçup kaytır idim Şehir bilen Avul arasın İşletimsin Nişik düzeltimsin Enkey seni yuvaltının yarasın Bilmedim şul sırak falır idim Eytir idim birer şarasın Bilmedim şul sırak falır idim Eytir idim birer şarasın Uranlarda, yürüdüm uranlarda yalnız Çeşimini bir jiller tarasın Bak uranlar gülüp gide yazgan Para şeşleriminin varasın Bak uranlar gülüp gide yazgan Para şeşleriminin varasın Beni hamandan balagana kebek sinin resimine Elgey karasam İsten bulsan Uçup kaytır idim Şehir bilen Avul arasın İsten bulsan Uçup kaytır idim Şehir bilen Avul arasın Şehir bilen Avul arasın Şehir bilen Avul arasın Киләсе җырчыбыз Газизә дәүләт имтиханнарын яхшы билгеләр белән тәмамлаган. Кыен булмады ди ул. Әлеге вакытта Газизәдә сессия. Гасыр укы, гасыр яшә дип юкка гына әйтмиләр. Белем алуда һәм тормышыңда зурдан зур уңышлар теләп, синең Аллага шөкер җырына күчик. Миңа Аллам үзе сөйеп карый Кабул итә һәрбер теләгем Мең рәхмәтләр укыйм Раббым сиңа Туктаганчы минем йөрәгем Я бер Раббым синнән ярдәм сорыйм Саулык сорыйм һәммә кешегә Саулык сорыйм хәтта кай берәүләр Дошман бит ни сиңа дисә дә Я бер Раббым синнән ярдәм сорыйм Саулык сорыйм һәммә кешегә Саулык сорыйм хәтта кай берәүләр Дошман бит ни сиңа дисә дә Мин яратам җирдә һәр кешене Күңелләрдә бары изгелек Я әйтегез кемгә ярдәм кирәк Йөгереп барам шуңа иңелек Я бер Раббым синнән ярдәм сорыйм Саулык сорыйм һәммә кешегә Саулык сорыйм хәтта кай берәүләр Дошман бит ни
diyse de Ya bir Rabbim senden yardım sorayım Sağlık sorayım hemme kişiye Sağlık sorayım hatta koy bir evler Düşman bitmesin diyse de Rahmet okuyayım Dönüşüp deyip dinlerim Yukarıya şuşu yazmışımdan Könülüme göre günlerim Ya bir Rabbim senden yardım sorayım Sağlık sorayım hemme kişiye Sağlık sorayım hatta koy bir evler Düşman bitmesin diyse de Senden yardım sorayım Sağlık sorayım hemme kişiye Sağlık sorayım hatta koy bir evler Düşman bitmesin diyse de Sağlık sorayım hatta koy bir evler Düşman bitmesin diyse de Düşman bitmesin diyse de Jir yüzünde yaşayışı güzellik olihası kim ol dip sorasalar, şınlap Aliye İsrafilova dip aytırgan bular. Aliye selam, nişik haller? Hayırlı günler. Rahmet şunday motor sözlerin için. Haller aybet. Aliye mene Rossiyada 2023 yıl okutuşu hem ustaz yılı bulup ilan etildi mi? Seni bilgenibizce sen de bitinde mene Kazan Federal Üniversitesi'nde studentlarga bilim berişi müəllimeyimi. Ne özünün icatın bilen nişik birleştiresin? Дөресен генә әйткәндә, әлегә ул мөмкин булганча хәтле, менә шул мөгаллимлек белән, мөгаллимәлек белән, укыту белән һәм иҗатны берләштереп барырга тырышам. Әлбәттә, тулысынча яки җырга гына бирелеп китеп, яки тулысынча укытуга гына бирелеп китеп, әле андый сайлау алдында калганым юк. Дөресен генә әйткәндә, менә мөмкинлек булганда әле алып барам. Алга таба ничек булыр, кем белгән. Менә әйтеп киттең бит үзеңдә генә, менә укытучы һөнәрен арткы планга калдырып, иҗат юлыңны тагын зуррак итеп дәвам итәргә теләгең юкмы? Дөресен генә әйткәндә, үземнең профессиямны сайлаганда мин тулысынча бары тик сәхнә белән генә тормышымны бәйләрмен дип хыялланган идем, уйлаган идем. Ләкин әти-әниләрем минем үз вакытында яшь чакта, студент чакта Каз канаты ансамблендә, менә үзешчән бию ансамблендә катнашып биеп йөргәннәр һәм алар күпмедер дәрәҗәдә менә артистлар тормышын, инде сәхнә арты тормышын инде үз җилкәләрендә татып караган кешеләр буларак, ул һөнәрнең бик авыр булуы, ул җырчы, артист кеше, ул һәрвакыт юлда, ул һәрвакыт ниндидер иҗади изләнү, алар бу юлның бик авыр юл булуын бик яхшы аңлыйлар иде, бигрәк тә хатын-кыз өчен. Чөнки хатын-кыз ул барыбер гаилә учагы, караучы бит инде, саклаучы. Шуңа күрә алар инде Алия, менә синең бит әле язу осталыгың да бар, бәлки журналистиканы, яисә филологиямы, менә шул юлны сайлап карамыйсыңмы дип тәкъдим иттеләр. Һәм мин чынлап та менә шул кызыксындым журналистика белән дә, һәм менә шул юлны сайларга булдым. Һәм бер дә үкенмим, минеңа калса бик кызыклы профессия һәм менә шул юнәлешне сайлавым белән әле мин университетта әле укытам да, менә шулай туры килде. Кандидатлык диссертациясында якладым. Шуңа күрә әгәр дә инде менә мин шундый төпле кеше, әгәр дә мин бу юнәлештә укыганмын икән, демәк менә чынлап әлбәттә сайлау алдында калсам, әлбәттә мин укытучылыкны, журналистика юлын һәм менә бу укыту юлын сайларым, университет юлын. Чөнки мин аңа укыган, мин төпле белем алган. Җыр ул минем һәрвакыт күңелемдә, ул минем хобби дип әйтәм. Күңел халәтенә кергән. Күңел халәте, ул шундый иҗат минем күңел халәте. Бик зур рәхмәт, Алия, менә әфәрин дип кенә әйтәсем килә, менә иҗат юлыңны да гына, мөгаллимлекне дә шундый менә алып барасың, матур иттереп, менә
һәрвакытта шулай булырга язсын. Яңа иҗат җимешләрендә чыксын. Безнең хит парадыбызда синең хатлар яздың җыры катнаша. Сабый Алиягә хат язсаң, нинди сүзләр юллар идең? Дөресен генә әйткәндә белмим. Беренчедән ул мөмкин түгел. Мин шундый ике аягым белән нык итеп җирдә тора торган кеше, мин иҗатта булсам да бик хыялларга артык бирелеп китә торган кеше түгел. Шундый Димәк, практик. Алия хыялланырга яратмый. Мин хыялны хыял итеп күрәм. Ну, әгәр дә язарга мөмкин булса, дөресен әйткәндә, миңа калса, менә ниндидер бик зур ялгышлыклар ясадым дип әйтмәс идем. Һәм нәрсәдәндер саклану, миңа калса Сабый Алия ул киләчәктән килеп төшкән хатка ышанмас беренчедән. Икенчедән, язган очракта да курыкма дип языр идем. Курыкма дип. Әйе. Бер-ике сүз белән генә. Әйе. Алия, курыкма. Бик зур рәхмәт Алия җавабың өчен, шундый чын күңелдән булган җавабың өчен име. Шушы әңгәмәң өчен сиңа инде күңел тынычлыгы телисе килә. Иҗат юлында яңадан яңа зур үсешләргә ирешергә ятсаң. Ә инде үзебезнең лаеклы хит тапшыруындагы хатлар яздың җырыңны карап үтсәк иде хәзер тамашачылар белән. Бик зур рәхмәт матур теләкләрегез өчен. Бөтен шушы хит парадта катнашучы йолдызларга, җырчыларга мин шулай ук уңышлар телим. Бик зур рәхмәт. Хатлар яздың миңа, сыздым, быздым. Гомереңнең бик кечкенә, гомереңнең бер өлешен. Син барыбер, минем белән уздың. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем белән калган. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Җырлар суздың миңа иртә кичен. Син сизмәстән гомереңнең бер кисәген. Багышладың, бары минем өчен. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Хатлар яздың миңа, кабат яздың. Гомереңнең бик кечкенә, гомереңнең бер өлешен. Син барыбер минем белән уздың. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Сөеп үлә киттең миңа, әллә чын, әллә ялган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Гомереңнең якты бер мизгеле, минем янда калган. Сәгать ничәле ул? Менә бит. ВКга күзәтү вакыты да килеп җитте.
Узган атна сөендірі Асия Ганиеваның «Фәрештәләр булсын янәшә» җыры 32 000 тапкыр каралган. Гаҗәпләндерә, килешәсезме дуслар? Мондый эчкерсез күңелне тибрәтә торган җыр өчен рәхмәт. Кайда йөрсәң дә син исән йөр, Асия. Фәрештәләр һәр вакыт булсын янәшә. Белмим, чәчәкләр турында булгангамы, яки Илзидә Госман җырлагангамы, Эх, Ландыр чәчәге җыры 28 000-нән артык каралган. Кай тавазларга игътибар итсәк, бу җыр тамашачыларыбызга бик тә ошаган. Тәбриклибез, Илзидә! Әйтеп китәргә кирәк, әлеге җырчылар үзешчән сәнгать артистлары. Алар бер дә профессионал артистлардан артта калмыйча, үзенең иҗаты белән халык күңелен яулап ала. Бу безне ихлас куандыра. Мәйдан каналының ВКонтакте социаль челтәрендә урнашкан рәсми төркеме Гөрли. Бу бик шәп, һәр вакыт безнең белән булыгыз, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Лайыклы хитның бу чыгарылышы шуның белән ахырына якынлашты. Июнь айы хит парадының ошаган җырына тавыш бирү өчен 55-33 кыска номерына SMS хәбәр юллый аласыз. Җиңүчене ай азагында билгелибез. Һәр тавыш кадерле. Тулырак мәгълүматны Мәйдан ТВ сайтына кирип алу мөмкинлеге дә бар. Эх, кыңгыраулы мәктәп еллары. Рәхәт тә, куанычлы да вакыт. Моның шулай икәнен бары тик мәктәпне тәмамлар чак җиткәч, олы тормыш юлына гына аяк баскач аңлыйсың икән. Һәр мизгелнең кадерен белик дигән теләктә мин сезнең белән саулаша. Мәйдан каналының лайыклы хит тапшыруы белән бергә булыгыз, мөхтәрәм тамашачылар.